матур бер җиргә күнерсез. Әйдәгез Чулпан апаны чакырабыз. Ура! Чулпан апа килде! Siz de buradamını. Әйе! Halleriniz nişek soң? Evet! Чулпан апа, укыгыз әле безгә бер әкият. Hazır. Kuyan turunda tыңлыйсыңыз киләме? Әйе! Өлгөрермен әле. Борын заманда кара урман ішінде яшәгән ди куян баласы. Ул сикерергә, уйнарга бик яраткан. Көн узын күңел ачкан. Шуңа күрә әбисе кушкан эшләрне һич тә вакытында эшләмәгән. Бер көнне әбисе аны гына әйтә икән. Куянкай, көннәр җылына башлады, кишер чәчәргә вакыт. Өлгөрермен әле, дигән куян баласы. Күршеләрнең бакчаларында кишер төшелеп чыккач, инде үсеп килә башлагач, әбисенең гызыры куянкайның исенә төшкән. Һәм ул бакчага чыгып кишер чәчкән. Суган утыртыр вакыт җитте куянкай, дигән әбисе бер вакыт. Өлгөрермен әле, дигән уен белән мавыккан ынык. Күрше бакчаларда түтәл суган кыяклары яшелләнеп күтәрелгән. Әбисенең сүзләре куянкайның исенә төшкән. Һәм ул бакчага чыгып суган утырткан. Куянкай кәбестә үзентәләрен бакчага чыгарып утыртасы иде, дигән әбисе бу юлы. Өлгөрермен әле, дигән куян баласы, уеннан бүленәсе килмичә. Күршесенең кечкенә башлы кәбестәләре сүсеп йөргәнен күргәч кенә, куянкай кәбестә үзентәләрен бакчага утыртып чыгарган. Менә көз якынлашкан, уңыш җыярга вакыт җиткән, яшелчәләрне вакытында утырткан күршеләре эре кишерләр, суганлар, зур кәбестәләр җыеп алганнар. Куянкайның кишерләре исә вак, суганнары кечкенә, кәбестәләре йодрык катлыгына булып үскән. Шул вакытта ул бик хурланган. Моннан соң мин дә һәр эшне вакытында эшләрмен, дип үзенә сүз биргән. Ошадымы сезгә? Әйе!